Şöyle hürmetli dostlar, biz indi үзебезнең тапшыруыбызды дәвам итәбез. 295-92-72 фикаларның коды өстендә 47, WhatsApp һаннары 2937-840-24-24. Шылтыратулар көтәбез һәр вакытта, чөнки хәзер күпләренә актуаль тема буласак, нишләп? Чөнки күпләребез без өйле булгыбыз килә, был өйдә нисек дөрес алырга? Һәм инде без бит инде һуңгы вакытта кемдәргә мөрәҗәгать итәбез? Риэлторларга мөрәҗәгать итәбез бит инде. Чөнки улар бөтә булган мәгълүматты белә. Уга әйттең дә һәм өйле булам дисәң, шуга гына мөрәҗәгать итеп өй алырга мөмкин. Шуга, достар, мин инде был студияга кунакка сакырдым Зөбәрҗәт Хафизованы. Хәерле кис, Зөбәрҗәт безнең риэлтор. Һинең менән ошо эфирда беләһеңме ни турында һөйләшкә килә? Безнең өй алучылар һуңгы елларда күбәеп китте дигән фарыз бар. Шул дөресме, юкмы? Хәерле кис, Фатих. Әйе, ысынлап та шулай. Һатып алучылар бик күбәйде. Ни өчен дигәндә, чөнки федераль программалар хәзер бик күп. Шәп ставкалар менән шуның өчен дә күбәйде дип әйтергә була инде. Бuna biz бит инде менә мәсәлән бер вакытта ла менә өй алгы килә, әмма ләкин белмәйһең. Нисек менә башлап китәргә, кайда барырга һәм шул вакытта бит инде риэлторлар да беләһең бит инде, менә бу риэлтор булып эшләй. Уның арасында әйткәндәем, без менә мәгълүмат менән эшләгәс, юк ишетеп калабыз, уның арасында мутлашучылар да бар. Нисек гомумән әйткәндә риэлторды дөрес сайларга беренчедән, икенчедән нисек мутлашучыларга эләкмәскә? Ысынлап та хәзерге көндә агентстволар бигрәк күп. Әмма ләкин зур федераль агентстволарда гына гарантиялар бар клиентлар өчен. Ни дигәндә, чөнки беренчедән аларда страховкалау бар. Ягъни бөтә булган сделкалар, алар страховкалы дип әйтергә була инде. Димәк, тәү чиратта килдең дә, мәсәлән, һорайһың, нинди страховка бар? Без бунан хакланганбызбы, юкмы дип һорарга кирәк тәү чиратта инде. Әгәр дә федераль агентство булһа, һин барыбер беләсәкәң. Чөнки федераль агентствоны бөтәһе беләләр. Шуннан икенчедән нимәне әйтергә теләм, менә беренче страховкалау бит инде, икенчедән шундай гына агентстволарда риэлторлар гына эшләмәй, ул агентстволар, бер юнәлеш буенча эшләгән специалистлар күп. Мәсәлән, юристлар. Юристлар анда укыган, опытлы, кагыз менән эш итә белгән, документларны тикшерә белгән шунда юристлар эшләй. Шуннан, мәсәлән, уже сделкага чыгасыз икән, сделканы алып баручы шулай укыган, белемле, опытлы кешеләр бар. Димәк, уны бер генә кеше эшләмәй инде. Юк, бер генә кеше эшләмәй. Бер нисә кешене эшләй. Әйе, бер нисә кеше бара инде эшләп. Менә бәләкәйрәк, мин бердән насар әйткем килмәй инде, но бәләкәйрәк агентстволарда аларда риэлторлар гына эшләргә мөмкин. Мин бөтәһен дә хәзер әйтмәйм, но шулай булырга мөмкин инде. Үзләре генә эшләйләр, но үзләре генә эшләһәләр дә ул эште бөтә эштеләр бер кеше барыбер алып бара алмый. Чөнки эше нык күп. Димәк, үзеңә гомумән әйткәндә, менә мәсәлән, мин өй алырга булдым икән, үзең бөтә документларны әзерләүе кыенрак инде бит. Нык кыен. Инде. Вакыт, әйе, беренчедән шул һинең психологик торышың дип әйтергә инде. Ну, вакыт инде. Менә ипотека алам дисәм бит. Менә мәсәлән, мин ипотека алырга, өй алырга йөрим дә, ипотекага икән ди. Иң беренче тәү чиратта миңа нимә эшләргә? Риэлторга барыргамы? Әллә иң беренче шул банкка барып ипотеканы алыргамы? Юк, иң беренче риэлторга барырга. Чөнки һин әгәр дә банкка барһаң, һин нисек әйтергә? Бәләкәй сумма бирергә мөмкинләр. Бирергә мөмкинләр инде. Риэлтор барыбер кайһы бер яктарын һәйбәтрәк белә дип әйтергә. Дөрес юлдарын. Дөрес юлдарын, әйе. Нисек эшләргә, ниндәй сумма һиңа алырга, ниндәй кагызлар әзерләргә, ниндәй документлар бирергә, ниндәй срокка бирергә риэлтор яхшырак белә инде. Шуның өчен әлбәттә иң беренче риэлторга. Димәк, был без бит инде кем ул риэлтор дигән һорауга җавап алдык бит инде, уның әһәмияте турында ла, уның кирәклеге турында ла. Безнең башта әйтеп үткәннегез төрле программалар бар дип. Менә халык ниндәй хәзерге мәлдә программалар менән үзенә өй ала ала? Слабта нык шәп программалар бар.
балалы гаиләләр өсөн, бәләкәй балалы гаиләләр өсөн гаилә ипотекаһы дип атала ул 6% менән алырга була. Шуннан дәүләт ярдәме буенча программа бар инде. Анда 8% менән IT ипотека 4% менән. Иң төп программалар шулар инде. Анан китә уже хәрби кешеләр өсөн ипотека и авыл ипотекаһы инде. Күпчелек рәвештә безнең халык ниндәй программа менән үзләренә өй алалар? Гаилә ипотекаһы менән һәм дәүләт ярдәм буенча инде ипотека менән. Әйткәндәй, мин белүемчә, был дәүләт ярдәме менән ипотека 1 июньдән тамамлана. 1 июльдән бетә. Уның уга кулайлы булган икенчесендәй яңа программалар асылыр микән, ничек беләсез? Программалар фәтих килеп сыгып тора ул. Әмма ләкин хактар да үсә бит. Шуның өчен әгәр дә шундай программалар хәзер бар икән, хәзер алырга инде кирәк ипотеканы. Алдан нимәләр булырын барыбер әйтеп булмый. Әлбиттә, ниндидер программалар бар уйлап чыгарып торалар инде. Но алыр кирәк хәзер. Тагыла өстәвенә программалар дип әйткәс бит инде, монда тәү чиратта безнең балалы булган гаиләләр, яшь гаиләләр дип әйтеп инде. Өстәвенә бында, тимәк, мин аңлавымча, күбрәк яшьтәр мөрәҗәгать итәме һеҙгә? Әллә мөрәҗәгать итәме оллармы, әллә урта яшьтәгеләрме? Ул әйтеп бүлмәс инем, һәрбер кеше яшьтәр әлбиттә гаилә хәзер 20 яшьлек яшьтәр дә алалар. 18 яшьлектәр менә булды клиенттар. Хәзер әйткәндә, яшьтәрне 35 яшькә тиклем тиңләләр бит инде, тимәк, 35 яшькә тиклем рәхәтләнеп бирергә була. Кемдер арендага алгы килмәй, кемдеңдер ипотеканы түләргә теләмәй инде. Менә студентлар да бар. Мин үзем дикенә лучше алып, үзем алып яшәйм дип нитә алалар инде. Яшьтәр яңа курган, алар шулай ук беренче кемдеңдер нисек әйтергә? Азурайталар, кемдер фатирдарын, кемдердің шынлап та беренче фатир алалар, чөнки бәләкәй балалар килеп сыга бит инде. Өлкәндәр ни өчен алалар? Алар кала ситнән. Кемдер менә гомер буе калада яшәгән, хәзер кала ситнә күскә килә, үзенең өендә яшәгә килә. Я зур квартиралы фатирда яшәгән дә, балалары күсеп киткән, наоборот, бәләкәйрәк күсәргә. Шуның өчен улай бүлеп булмай төрле кешеләр мөрәҗәгать итәләр инде безгә. Мына тагыла зур команда менән эшләйм дигән бит инде. Һеҙҙең гомумән әйткәндә командаға кемдәр инеп китә? Юристтар, риэлтор үҙе. Риэлтор һәр ваҡыттағыса ниндәй ҙә булһа фатирҙы алырға йөрөй икән ти. Ул риэлтор һәр ваҡыттағыса үҙе апарып күрәтәме? Был булған фатирҙымы, өйҙөмө? Икенче торлаҡ торғанда, вторичный жилье буйынса. Әйе, үҙе күрһәтә. Вторичный жилье булһа, үҙе күрһәтә, әлбиттә. Мин белүемсә, тағыла һеҙ һәр ваҡыттағыса үҙегеҙҙең бөтә булған белемегеҙҙе камиллаштырып, төрлө булған уҡыуҙарға ла йөрөйһөгөҙ, бит? Уҡыуҙар беҙҙең ай һайын тигәндәй була. Тимәк, һәр ваҡыттағыса нимәлер үҙгәреп тора? Һәр ваҡыт хәрәкәттә, һәр ваҡыт нимәлер яңынан белергә генә шулай уҡыуҙар ысынлап та үткәреп торалар. Мына беҙҙең Башҡортостанда алып ҡарағанда йәшәү майҙансыҡтары күбәйгәндән-күбәйә бит инде. Хатта беҙҙең беренсе урындарҙан тора шикелле Рәсәй. Икенсе урында. Икенсе урында. Рәсәйҙә икенсе урын, Приволжск федераль округында, Рәсәйҙә 8-нсе урында, Приволжск округында икенсе урында тора. Бының төп сәбәбе нимәлә булып тора? Ошондай программалар булыуҙамы? Әллә нишләп бөтәһе лә беренсенән фатир ала башланы, икенсенән төҙөлөш тә ныҡ ҙурайып китте? Әлбиттә, федераль шул программаларда ҡатнашу беренсенән тора. Икенсенән нисек әйтергә? Төҙөлөш компанияларын уларға ярҙам итеү. Стимул. Стимул һәм ҡамасауламаҫҡа инде. Ҡамасауламай беҙҙең регион тип әйтәйемме. Һәм өсөнсө пункт ул именно шул төҙөлөштәр өсөн инфраструктуралы майҙансыҡтар әҙерләү инде. Шуның өсөн дә беҙҙең шундай күләм ҙур инде.
Монда безгә һорау килеп иткән, как правильно выбрать квартиру, чтобы вас не обманули дигән, мошенники дигәндәр. Хәтта булды шундай мәлдәр, чөнки хәтта фатирды видеога төшереп тә күрһәтеп, менә һезнең фатирыгыз, менә ошлай була, тегеләй була, аксаһын алып, югалган кешеләр дә бар юк түгел. Ну, ышанылган риэлторлар эшләргә. Менә риэлтор менән, мәсәлән, ниндәй дә эш башлар алдыннан, һәр вакыттагыса ниндәй дә булса кагыз Договор булырга тиеш. Әйе. Был килешүдә тәү чиратта нимә язылырга тиеш, ошо килешүдә? Килешүдә язылырга тиеш агентствоның бөтә данныйлары, шуннан клиенттың данныйлары һәм агенттың обязанности Нимә эшләргә тиеш? Нимә эшләргә тиеш, һәрбер пункты язылырга тиеш. Һәм инде тәү чиратта шунда булырга тиештер инде тагыла ниндәй вакыт аралыгында был эш башланырга. Әлбиттә. Вакыты, хакы, шул эшләнелгән услуганың инде хакы шулай ук күрһәтелергә тиеш. Әлбиттә. Безнең Өфе калаһында тагыла һорау килгән. Безнең иң урыс телендә укыйм. А самые дешевые квартиры случайно не в Черниковке дип һораган? Юк. Нишләп безнең халыктың шундай һәр вакыттагыса Черниковка бистәһендә тибәк түбән хактар дип уйлайлар? Ну, электән килгән уйдар инде. Элек бит Черниковкалы шул якта дип. Хәзер Черниковкалы һәйбәт шәп өйдәр төзиләр. Хактарын алай осос дип әйтмәсен Черниковкалы. Тагыла безнең бит инде унан тыш нимә бар? Безнең өстәвенә бар төрле бит инде авыл ипотекаһы дип әйттек бит инде. Был авыл ипотекаһы кешеләргә нимәкәй тәү чиратта улар үлә бит инде районда кайдалыр авыл ипотекаһын алырга мөмкин, кала ситендә ондай нәмә юк дип. Авыл ипотекаһы менән алган менә Өфе янында яшәгән касабаларга күскән кешеләр бармы, юкмы? Бар, әлбиттә бар. Менә Блохино авылында бар, Акбердинала бар. Сеске ипотека менән алган кешеләр бар, әйе. Димәк, уның проценты 3%. 3%. 6% безнең бит инде гаилә ипотекаһы буенча һәм унан тыш тагыла ниндәй булды әле ул? Нисә процент тинегез әле? 8% ул дәүләт ярдәме. Дәүләт ярдәме. Без бит инде өй, фатир алыр алдынан һәр вакыттагыса ниндәй дә булса документтар әзерләйбез тәү чиратта. Документтар әзерләгәндә тәү чиратта нимә кирәк? Паспорт. Паспорт ипотеканы алыр өчен иң беренче, әгәр дә ипотекага алагыз икән, ул әлбиттә һезнең паспорт, СНИЛС кирәк. Быга тиклем 2 документ менән булайны ипотеканы алып, хәзер ондай кызганычка каршы бетте. 1-2 банк кына калды. Эштән справка, шуннан трудовая книжканың копиялары кирәк инде. Һәм әгәр дә гаиләле икән кеше, үзенә ала икән ипотека, тормыш иптәшеннән кирәк буласак кагыз, ул каршы түгел дигән кагыз. Я ул нотариустан алына, я ЗАГСтан. Димәк, безнең бит инде бар инде тагыла шундай программалар, бында инде беренче взнос түләмәенчә фатир алырга мөмкин. Ундай хәзер программалар бармы, юкмы? Хәзер бар, но әлбиттә алар әз. Һәм 3-4 кына застройщик эшләй шул беренче взносда инде. Димәк, кызганычка каршы анда проценттары ла күбрәк була бит инде. Юк, проценттар да шул була инде. Өстәвенә, без бит инде хак үсә бит инде. Безнең Өфе калаһында 1 квадрат майданчык ничә сум тора хәзерге мәлдә? Был инде уртасы хак мана әйткәндә. Өфенең уртаһындамы? Өфенең уртаһынан алып ситкә карай китерергә мөмкин. Әлбиттә, Өфенең уртаһында, уртасы алганда 150-160 дип әйтәм. Хата булмас. Хата булмас. Наверное. Шул хакта. Первичка беренчел тордык ман әйтәм инде. Гомумән Россия Федерациясында алып караганда безнең хактар буенча, мин белүемчә, Өфе тагыла шул беренче урындарда тора. Хактары буенча нишләп улай икән? Нишләп Өфелә хактар шулай кыйбатрак? Мәсәлән, шул Эргәлә моны 500 километр үткән, Ырымбурзала улай түгел, Силәбеләлә ухатлы мүк түгел.
Нишләп безнең Өфөлә шундай хактар кыйбатрак икән? Бер дә әйтә алмыйм. Электән шулай булды. Но кеше барыбер ала бит инде. Әйдәгез бында схема эшләйек. Мәсәлән, мин икән ти, өй алырга теләйм. Булган ти шул ук, мәсәлән, фатир түгел, өй алырга уйлыйм икән ти. Тәү сыйратта мин нимә эшләргә тиешмен? Ипотекага заявка бирергә кирәк. Иң Чөнки беренче- бөтенләй дә бирмәйдәр ипотеканы. Иң беренче мин риэлторга киләм. Һез риэлторга киләһегез. Риэлтор менә Риэлтор заявка ебәрә. Брокерлар утыра уже агентствола. Һез бер кайда бармайһығыз. Банкка бармайһығыз. Һез можете просто менә WhatsApp'тан ебәрергә документты просто. Ну үзегез дә килергә можете. Брокерлар аша банктың менеджерлары утыра. Заявка ебәрәһегез, көтәһегез. Әгәр дә һезгә бирһәләр ипотека, шуннан һуң уже карай башлайһығыз варианттар. Димәк, иң беренче тәү сыйратта һәр вакыттагыса банктың кәрәк инде ризалыгы, шуннан һуң гына эш китә башлай. Әлбиттә, әлбиттә. Ә моны мәсәлән мин өй күреп калдым да, мин моны ошо өйдә алгым килә. Уга беренче бронь куеп буламы? Нисегрәк эште башкарырга мөмкин? Ул застройщиктардан үзләреннән тора, төзелеш компаниялары үзләреннән тора. Кемдәләр куялар бронь? Ул хакын шулай ук застройщик үзе куя. Кайдалар 15,000 булырга может, кайдалар 50,000 булырга может. Чөнки застройщик бит уже эшен башлай. Һез моны әйттегез, миңа шул өй ошый, мин алгым килә дип. Бөтә кешеләр дә яхшы түгел дип әйтәм, кемдер кире уйлай. Ә застройщик уже эш башлай, документтар әзерләй башлай. Шуның өчен ниндәйдер гарантия булган өчен бронь куйыр кирәк. Ә моны төзелеш компанияһы ниндәй дә булһа җаваплылык тоямы үзендә? Мәсәлән, өй һатып алдың икән ти, булган ул фатирда әйтмәйм, өйдә әйтәм икән ти. Бер ярты ел яшәгәс, яисә бер ел яшәгәс, ниндәй дә булһа дефектлар барлыкка килә, ошо соракта нимешләргә? Гарантия булырга тиеш. Ягъни һез сделкага сыкканга тиклем, һез дә белергә тиешсегез. Застройщик гарантия бирәме? Менә без эшләгән күп застройщиктар, алар гарантия бирә. 5 ел, 3 ел. Димәк, Күбенсә 5 ел гарантия булырга тиеш, әлбиттә. Димәк, бер ниндәй дә теге һәр вакыттагыса шуга ла игътибар итәргә кирәк тәү сыйратта. Әлбиттә. Бирмәгән төзелеш компаниялары бармы, юкмы? Әлбиттә бар. Частный тип әйтәйемме? Андай тоже, конечно, бар. Моны мәсәлән, мин шул ук төзелеш компаниянан түгел, алгым килә икән өй, мәсәлән, шул ук ябай кешенән. Менә икенче кеше өй хата икән, мин шул өйдә алгым килә икән ти. Һәм ошо соракта нисегрәк миңа эш башкарырга? Һезгә ул бит инде уже вторичное жилье була, икенче торлык була. Бул осракта ул кешегә тиклем булган бөтә нидәрне тикшереп кирәк. Кайда булган өй, кем төзегән, кем яшәгән, кем собственник, кем анда пропискала тора. Бәлки ул хатусының хукугы юктыр, документларын тикшереп кирәк. Шул ук приставтарда бәлки аның бурыстары бар, аресттары бар. Шуның өчен бөтенен тикшереп кирәк инде аның. Тәү сыйратта, менә мәсәлән, тарихын тикшергә кирәк инде. Әгәр дә ябай кешенән мин алаһың икән, шул ук ипотекага булганмы, яисә тулы түләүгә булганмы, тәү сыйратта карарга кирәк инде бу өйнең тарихын. Әлбиттә. Өстәвенә, безнең бит инде өй тибез, төзелеш тибезендә риэлтор кайһы осрактан кайһы осракка тиклем бул эштә алып барып киткерә. Хаткандамы? Баштан алып, азагына тиклем аскыс биргәнсе. Яңы хатып алусыга, яңы собственникка аскыс биргәнгә тиклем риэлтор һеҙҙең менән була. Шулай икән дә. Монда бер һорау килеп иткән, на колхозном рынке почему бараки не убирает, не сносится на улицу Кольцевой дигәндәр. Дуслар, был һорауга без җавап бирә алмайбыз, кызганса каршы. Һеҙгә зур рәхмәтемде белдерәм. Вакыт табып килгәнегез өчен һәм ошондай файдалы кәңәшләрегез белән бүлешеп үткәнегез өчен һеҙгә әлбиттә эшегездә уңыштар теләйем. Зур рәхмәт килгәнегез өчен. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, бүген һеҙҙең менән мин Фатих Муллахматов эшләнем. Һеҙгә хәйерле кистәр теләп хушлашам. Һау булыгыз.